Hörmetli dostlar, әйдәгез башлыйк, җыелышып беттек ахырсы инде. Бүген без сезнең белән яраткан шагыйребез Бөек Тукайның туган көнен билгеләп үтәргә җыелдык. Аның исән булса, инде 132 яшьтә булыр иде Тукай. Кызганычка каршы Тукай 27 яшьтә генә, яшьтә үк бу якты дөньяны ташлап киткән, ләкин шуңа карамастан ул үзенең артыннан менә хәзергә хәтле без аны искә алырлык зур иҗат, зур исем калдырып дөньядан киткән. Тукай әле үзе исән вакытта ук халык аны белгән, яраткан, аның белән рухланган, аны эзләп килгәннәр, Тукайны күрүләренә сөенгәннәр, шатланганнар. Ел сайын Тукайны туган көнендә 26 апрельдә шигырь бәйрәме үткәрелә. Белгәнегезчә, сез анда ел сайын барасыздыр дип өмет итәм. Һәм менә Тукайны беркем дә чакырмый. Беркем дә аның үткәреләчәген беләләр. Һәм Тукайны хөрмәт итәргә җыелып киләләр. Яше карты килә. Кирәк түгел төрле афишалар, кирәк түгел төрле игъланнар. Бәйрәм икән, юбилее икән, Тукай үзе йөри иң алдан. Көе, моңы бар да үзенеке. Хәсрәтләнмә, каян җыр алыйк? Тукай дидең хәрәкәткә килә, халык үзе зур тарих. Бу юллар безнең күренекле халык шагыйре, шулай ук Тукайның якташы Күлликеме авылы егете дип әйтим инде, кешесе Сибгат ага Хәкимнең шигыре булды. Менә бу язу нәкъ менә безнең музей, Милли мәдәният музеенда күп кенә язучыларның, шагыйрьләрнең архивлары саклана. Ә менә шушы кулъязмалар безнең Сибгат Хәкимнең дә бездә 4000 дәнәдән артык исемдәге әйберләре саклана. Язмалары, блокнотлары, шәхси әйберләре, китаплары. Менә шуларның берсе, менә мин сезгә менә нәкъ шушы юлларны да Сибгат абыйның үз кулы белән язган язмасыннан укыдым. Безне Тукай, менә мин яңа сүзләр сөйләп тормас өчен, гомер буена Сибгат абый Тукайны данлап, аңа хөрмәт укып яшәгән. Ул әйткән, Тукайны шәхес буларак өйрәнмәгән, иҗатын өйрәнмәгән шагыйрьнең яшьме, картмы ул уңышка ирешүенә ышанмыйм. 65 яшенә җиткәч, ул менә шулай дип язган. Мин шуны аңладым. Димәк, минем шагыйрьлек әле 65тән соң башлана дип язган. Һәм менә шушы юлларны язган кешенең, Сибгат Хәкимнең язмасын гына мин сезгә кыскача гына аның турындагы мәгълүматны шушы юллардан, аннан да яхшырак итеп әйтеп булмас дип, мин шулардан сезгә әз генә өзекләр китереп узмакчы булам. Әгәр дә дөньяда бик аз яшәп тә күп эшләп киткән язучылар турында сүз бара икән, аларның берсе һич шиксез Тукай булыр. Аңа бит үлгәндә барлыгы 27 яшь, ул хәтта өйләнергә дә өлгермәгән егет кенә иде әле. Тукай үзенең 7 еллык иҗат гомерен ярты төш дип атый. Уртада бүленеп калган ярты төш гадәттә үкендерә. Тукай ләкин үкенми, шушы кыска бер вакыт эчендә шактый гына көйле әсәрләр язып ташлауына куана. 10,000 юлдан артык тезмә, 50 табаклап чәчмә әсәрләр. Каядыр кырга, далага чыккач син халкылыкка биеккә күтәреләсең тирә-юньгә, шуннан торып күз ташлыйсың килә. Үрдән бар да ачыграк күренә. Тукай да 800 еллык тарихы булган татар әдәбияты өчен шундый якты үрләрнең берсе. Тукайдан соң татар әдәбияты башка халыкларның күзенә ныграк чалына башлый. Аның реалистик традицияләрендә төрле жанрларда талантлы язучылар күтәрелә. Язучыларны үз тирәсенә туплаган, һаман югарыга омтылдырган Бөек Тукай рухы безнең әдәбиятта бүген дә яши. Аның үзенә тарту көче бик озакка барыр. Каян мондый көч? Тукай кешеләргә шактый мәшәкать тудырган шагыйрь. Гомумән, тормыш аның беренче адымнарыннан ук борчулы, мәшәкатьле. Бар микән әдәбият тарихында Тукай биографиясына ошаган тагын берәр биография? Мөхәммәд Гариф улы Габдулла Тукаев 1886 елның 26 апрелендә элекке Казан өязе Мәңгәр волосты Кушлавыч авылында мулла гаиләсендә туа. Бу ярлы як, җире җилдән ярылып беткән кашаяк җир. Ачлык монда үзен алай озак көттерми.
Габдулла Мулла гаиләсеннән дигән исемне генә күтәргән. Шагыйрь булу өчен әтисе аңа бер нәрсә дә алдан әзерләп куймаган. Ул туган йортның дымы аны хәтта аякка бастырырга да җитми. 5 айлык чакта әтисеннән кала, шуннан кулдан кулга, өйдән өйгә, авылдан авылга. Карлымы, бозлымы, әнә сиңа юл. Ләкин халыкның үз хәле дә җиңел булмаган. Шулай да халык аның киләчәктә үзенә хезмәт итәрен белгән кебек, аны ташламаган, баккан. Тукайны татар халкы үз кулында үстергән дисәк тә бер дә хата булмас. Үстергән, аны шагыйрь итәргә тормышның үз дымы җитәрлек икән. Халык күкрәге җитәрлек җылы икән. Тукай гомеренең 3тән 1 Казан артында үтә. Крестьян үзе ярлы булса да, күңеле бай. Сөрергә дигән җиренә аяк басу белән, җирнең икенче башына төбәлгән күзләрендә аның хезмәткә әле тиешенчә укылмаган, әмма кайчан да булса укылырга тиешле җыр яши. Зур Тукайга бала вакытыннан шактый нәрсә күчкән. Җырга гашык булу, туган телгә мәхәббәт. Алда язылачак көзге җилләрнең шомлы тавышын ул башта монда тыңлый. Хәзер Адриатик диңгез буйларына, Албания, Болгарияга, хәтта Канада урманнарына барып чыккан Шүрәле белән ул башта әле Кырлай урманында очраша. Олы юлга, сәфәргә җыенучы кеше юлына җитәрлек азык запасы хәстәрләргә тырыша. Тукай да Казан артыннан Уральскийга киткәндә үзе белән үз гомеренә җитәрлек рухи азык запасы алып чыкты. Әгәр Тукай тормышының җилле, буранлы көннәрендә аягында нык торган икән, ул аяклар әүвәл монда чыныкканнар. Тукай шагыйрь буларак гаҗәп тиз формалаша. Бу яктан караганда Уральскийга эләгү аның зур бәхете. Киңрәк дөнья. Татар арасы гына түгел, казак, рус арасы да. Сәүдәгәрләреннән тыш эшчеләре дә бар. Мәдрәсә янында рус классы, Тукай анда рус теленә өйрәнә. Тукай 5нче ел революциясен Уральскийда каршылый. Күзе җитте, кулагы аның илдәге политик вакыйгаларга искиткеч сак. Әгәр революциянең якынлашуын сизмәсә, алдан рухи хәзерләнмәсә, ул аңа шулай тиз генә кереп китә алыр иде микән? Тукайны бик хаклы рәвештә 5нче елгы революция шагыйрь итте диләр. Зур максатлар, зур теләкләр кешене бөек эшләргә җилкендерә. Тукай башта ук социаль темалардан керешә, мәгърифәт, азатлык, ара-тирә сөю, мәхәббәт, уйлану, яну көйләрен ул лирикага йөклей. Усал социаль политик мәсьәләләрне күбрәк сатира җилкәсенә сала, буларның икесенә дә сыймаган проблемаларны публицистика аркасына удара, тормышның бер ягында тыныч калдырмый. Соры кортларга, милләткә, государственная думага кебек шигырьләр белән янәшә безнең милләт үлгәнме, әллә йоклаганмы? Петр бабайның хикәяте, ачлык падишах, хиссияте миллия, шартлар шикелле мәкаләләре басыла. Ул мәкаләләрдә милләт алдына куйган сорау да, самодержавиянең крестьяннарны рәхимсез рәвештә бастыруына нәфрәт тә, татар халкының киләчәктә үз арасыннан сәнгатьнең һәр өлкәсендә талантлы кешеләр үстерүенә өмет тә, Тәрҗеман газетасы редакторы һәм Мөселман иттифак партиясе җитәкчеләренең берсе милләтче Гаспринскийга каршы юнәлтелгән ачык сатирада. Тукай гаҗәп тиз өлгерә, дөньяга тиз чыга. Тукай татар әдәбияты, көнчыгыш һәм рус әдәбияты белән дә ныклап Уральскийда таныша. Тукай үзенең иҗатының башында ук, юллар чатында ук Пушкинга чырый, 6нчы елда ук Пушкинга исемле атаклы шигырен багышлый. Хәзер Тукай китмәсен. Шул ук вакытта ул рус әдәбиятын бик яхшылап өйрәнә. Тукайга кадәр бер генә татар язучысы да рус әдәбиятын булай тирәнтен өйрәнмәгән. Пушкиннар, Лермонтовлар, Гейнялар җанын уллары шаңлый. Тукай өйрәнгән, йөрәгенә якын, кадерле булган бөтен нәрсәнең барысында өйрәнгән һәм аның саен шигырь юлларына якты күбрәк кергән. Татар шагыйренең интернациональ карашы да көннән-көн ныгыйгына барган. Шул ук вакытта Тукай берәүне дә кабатламаган. Үз милли җирлегендә туган бик тә үзенчәлекле милли шагыйрь. Милли үзенчәлек һәм интернационализм булар берсен-берсе байыта, матурландыра торган сыйфатлар. Бу сыйфатлардан шагыйрьнең эчке нуры артагына, ул башка халыклар тарафыннан да хөрмәт ителә торган, аларның да уйларын чагылдырган уртак шагыйрьгә әйләнә. Тукай эзләнүләренең башы җеп халык рухына барып тоташа. Бу рух халыкның әкиятләрендә, җырларында, телендә, гомере буе төрекләштерүгә каршы көрәшкән Тукай өчен телнең сафлыгы бик зур нәрсә була.
тутыкмас сихерле көзге ди ул халык җырларын. Халык зур ул, көчле ул, дәртле ул, моңлы ул, әдип ул, шагыйрь ул дип безгә Тукай ана шул көзгедән карап әйтә кебек. Җырларны ул җыя, тарихын өйрәнә, анализлый. Тукай җыентыкларының исемнәре дә шигырьләрнең кайдан килеп чыкканын әйтеп торалар. Күңел җимешләре, энҗе бөртекләре, халык моңнары. Аның кыска вакыт эчендә халыкның үз шагыйре булып китүенең сире дә шунда. Абдулла Тукайның иҗатын һәм аның тормыш юлын бик күп кенә кешеләр, бик күп кенә галимнәр өйрәнә һәм хәзерге вакытта менә сезнең каршыгызда монда без кичкенә генә күргәзмә ясап куйдык. Аның нәсел-нәсәбен өйрәнүче Зәкия апа Рәсүлова, без аны безгә килеп йөри иде ул. Менә шушы сез бит инде барыгыз да беләсез, Тукайның яратып йөргән кызы Зәйтүнә Мәүлүдова булган ди бит. Менә ул Зәйтүнә Мәүлүдованың ул Кадир Рәсүлов дигән кешегә кияүгә чыга һәм ул барыгыз да күбегезгә таныш Атилла Расих дигән язучыны беләсез бит. Менә ул Атилла Расихның хатыны була, Зәкия апа Рәсүлова. Менә аның димәк Зәйтүнә Мәүлүдова Зәкия апаның кайнанасы булып чыга инде. Менә шушы шәҗәрәне, менә мондагы шәҗәрәне Тукай нәселенең әтисе ягыннан һәм әнисе ягыннан шәҗәрәне Зәкия апа ясаган. Бу шәҗәрәдә 148 кеше исәпкә алынган, ике яктан һәм аның иң беренче бабаларының яшәгән чоры 15-17 гасырга барып тоташа. Менә ике яктан да хәзер инде ул тулыланган булырга тиеш. Бу безгә Зәкия апа үзе исән вакытта 92 елда ясаган, ул шул 90-нчы еллар, 95-нче елларда безгә аны тапшырган иде. Ясап, аның кичкенә варианты да бар. Аннан соң Тукай буенча ул менә шушы шәҗәрәләргә нинди дә булса ягы белән Тукайга килеп бәйләнә торган кешеләрне эзләп, төрле безнең Россиянең бөтен төбәкләренә диярлек барып чыкты һәм шуларны өйрәнеп, ансын зур альбом төзегән. Менә теге яктан, теге витринада ул альбомның бер битеңне ачып куйдык без. Шул витринада Тукайның кайчан туган, кемнәр аның туганнары, нинди чыбыгышлары бар, барысы да исәпкә алынган. Тукай булган урыннарның карталарын ясаган ул. Һәм без әле элегрәк үткәргән идек бер күргәзмә шушы шәҗәрәләр буенча Тукайның ниндидер менә кодагыйлык буенча монда ничектер бер канаты белән генә кагылып киткән Тукай белән бәйле кешеләрне җыеп, инде шул 90-нчы еллар, 96-нчы шул менә 90-нчы еллар тирәсендә без монда килдек. 92-нче елда, шул 94-95-нче еллар тирәсендә без күргәзмә дә оештырган идек һәм аның белән шул кешеләрне җыеп очрашу да уздырган идек. Бик кызыклы булган иде. Аның һәр берсенә менә Зәкия апа менә шушы шәҗәрәне җыеп ясап, шуларның кайсысыннан кем китә, аерым-аерым кичкенә шәҗәрәләр дә ясаган әле. Яңадан, әгәр дә бик кызыксынган кешеләр булса, яңадан килеп карый алалар безнең 109-нчы кабинетка, монда милли мәдәният үзәгенә. Менә без миңа быел катнашырга туры килде. Ел саен һәр 7-нче мәктәбе инде республика күләмендә Тукай укулары үткәрелә. Арча районының Яңа Кырлай авылы мәктәбендә үткәрелә ул. Һәм ел саен аңа ниндидер бер яңа тема бирелә. Менә быел аның турында киңрәк итеп менә Ләйсән анасына һәм Алиса да сөйләп китәрләр. Без анда эшәү барган идек. Менә бу Тукай укуларында шундый кызык булды минем үземә. 5 секциядә эшләде укучылар, бөтен республика буенча җыелган укучылар һәм 3 секциядә укучылар, бәлки 96-нчы мәктәптән барганыгыз барлык ил булмаса, булмаган булса, яңадан җыенсагыз, безгә килеп материаллар өйрәнеп бара аласыз дип әйтәм. Без аларны сезгә күрсәтеп, өйрәтеп, юнәлеш биреп җибәрә алабыз. Киләчәктә андый теләгегез булса инде. Һәм шуның өчен сөйләдем бу турыда. Аннары шушы Тукай укуларында бик кызыклы тоелды миңа. Анда бер 8-нче класс укучысы шул хәтлек менә ул җаны тәне белән менә бирелеп сөйләде инде Тукай турында. Аның ничек дип әйтим, хәтта шигырь дә язган. Менә шундый үзе Тукай буласым килә дип шундый ясап та җибәргән. 8-нче класста гына укуына карамастан, мин аны анда йомгак ясаганда секциядә жюри члены идем һәм шунда да укып күрсәттем.
Менә Алсинә Фуат кызы, мин сезгә дә укыйм әле. Арчада белем алам. Туган телем байлыкларын күңел түреме салам. Бик Тукай тудырган данлы Арча ягыннан үз телемә мәхәббәтем әти әни ханыннан. Кайынсарда туып үстем, күршедә яңа сала, Гомәр Бәширов авылы шулай дип атала. Алсу Мустафа кызы телгә хөрмәт уята, оныттырмый Әллүкине, туган телне җырлата. Татар теле ана телем, укыйм татар телендә, гаиләм татарча сөйләшә, яшим татар илендә. Мин татармын, туган ягым, Татарстан төбәге, горурланып тибә миндә, татар кызы йөрәге. Менә шундай матур шигырьләр язган, шундай безнең хәзерге буын балалары булганда Тукайга мәхәббәт тә, аның иҗатына белән кызыксыну да сүнмәс, һәм безнең татар телебез ниндидер законнар тарафыннан бетерелүгә карамастан, ничектер аңа башка мөнәсәбәт булуга карамастан яшәр дигән өметтә мин хәзер сүземне 96-нчы гимназия укучыларына бирәм, алар Тукай шигырьләрен сезгә тәкъдим итәрләр. Хәерле кич, мин Хәер Вәнҗе, 96-нчы гимназиянең 9-нчы сыйныф укучысы. Мәңге яшә туган телем. И туган тел, диеп җырлый сабый, һәр сүзенең белеп кадерен, тоеп гүзәллеген, газизлеген, изге көчен ана теленең. Чын күңелдән җырлыйдыр ла сабый, моңы телгәлидер бәгырне. И туган тел, диеп җырлаганда, ни уйлавын бөек Тукайның аңлады мин. Газиз телем белән җиңелмәслек көчле икән без. Рухы ныклы, затлы телебезне юк итәргә ирек бирмәбез. Әле без бар, телне яклаучылар. Без яшь буын, милләт сакчысы. Нахак ягып, кимсетергә теләп, туган телебезгә тимәгез. Ана телебезне, Тукай телен рәнҗетергә ирек бирмәбез. И туган тел, диеп җырлыйм әле, кушылыгыз дәртле җырыма. Рәхмәт. Габдулла Тукай, эш. Тынма, эшле, и сабый. Бел төнрәдән эшләргә көн. Эшләп баргачтан бирелгәндер, тыныч йокларга төн. Иртән торгачта язарга, дәрсен укырга тотын. Тынма, эшле, тормы тик, тынсам тынарсың җомга көн. Күр, ничек эшле кояш, иртә тора, таң уттыра, көн озын күктә йөзе, һәм көн буенча яктыра. Соңра арган төсле, у ирнеп кенә туга бата. Йоклый рәхәт, ял итте, һәм җир йөзендә йоклата. Син кояштан үрнәк алсаң, иҗтиһад итсәң һаман, күк арасында кояш күк ялтырарсың бер заман. Мин Шакирова Әлинә, 6-нчы сыйныф укучысы. Габдулла Тукай, кышкы кич. Кызык сезгә яшь балалар кышкы кичтә, җылы өйдә утырасыз якын мичкә, утырасыз рәхәтләнеп, тезелешеп. Шатлык сезгә, уңайсызлык килми һичтә. Һич кайсыгыз таныш түгел, хәсрәт берлә. Утыргансыз матур гына, рәт-рәт берлә. Кышкы кичнең озынлыгын сизмисез дә, әңгәгезнең сөйләгәне әкият берлә. Тышта исен, ачы җилләр, туссын карлар, итүбәсе саламнары килсен тармар, суыклыктан очар кошлар очалмасын. Сезнең урын җылы, әйбәт, ни кайгы бар. Төшсен, ләкин исегезгә кайсы вакыт. Һәркемгә дә бирелмәгән мондый бәхет. Ятим калган сабыйлар бар, бәхетсезләр. Ата-анасы вафат, җирсез һәм йортсызлар. Мондый кышкы кичтә сыгыныр урыннары, аларның юк эше бите, борыннары. Үлми калса яхшы алар салкынлыктан, кайберсенең шуннан була үлемнәре. Мондый очрый калса сезгә шушандый ярлылар, яшьли күзле, моңланганнар, вәзарлылар, яшь балалар, аларны сез яратыгыз, җылы сүзләр әйтеп, сөеп юатыгыз.
Инжи деген кызыбыз үзи жазууда, үзи жазган шигырын окуду. Степанов Костя, рус группасы, русский кетебиз, мына Шайта Ташима Тури. Бер артлы сүнә безнең утлар, синем ярый күрдек бу таңны. Синем әле Пушкиннарыннан тыш, Тукайлы бу дөнья, туфанлы. Хәзер мин сүзне Айдар Габдиновка бирәм, ул Тәфтиләү дигән җырны башкара. Татарстанның атказанган артисты Айдар Габдинов. Рәхим итегез. Белгәнегезчә, ел сайын 26 апрельдә Абдулла Тукайның
Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреатлары билгеле була. Һәм менә шундый лауреатлар 2017 елда безнең белән бергә эшли торган Татарстан Республикасының атказанган мәдән сәнгать эшлеклесе Розалина ханым Шаһиева шулай ук узган елгы 2017 елгы Тукай бүләге лауреаты булды. Менә ул сезнең каршыгызда утыра һәм хәзер мин сүзне аңа бирәм. Шагыйрь турындагы сүзне шигырьләрдән башлаячакмын. Бу шигырь Нью-Йоркта 2011 елның гыйнварында язылды. Тукай моңы. Нинди серле аваз, нинди хикмәт, нинди тәэссират. Былбыл авызыннан, язгы тамчылардан, җир өстенә җилфердәгән ак яулыклар чайкалуыннан туган жан өмете, изге бер сурәт. Ул тарала ярсу ташкыннарда күбектәй, язгы дулкындай, елап, шымышып, кыдырәтләнеп көлеп, кайгыларга күмеп тубыктан, яңаклары баткан. Ләкин һаман шулай сабыр елмаюлы, акыллы, көймә булып йөзә дөнья буйлап татар моңы шигырь аркылы. Ат өстендә, су өстендә балкый, йолдызларга аваз кайтара, кая бара татар, шунда Тукай. Океанмы, чүлме, шәһәрме, нинди янәшә бер илаһи көч, горурлыгы, гөле юлдашы минем асыл фаҗих милләтемнең Тукай моңы, аның үлмәсе. Кырлайлардан юкәтәнгә кадәр дөнья сайрый, кыза ду куба, шунда көтмәгәндә Тукай моңы килеп төшә булып бер дуга. Пси кебек кошлар бу илләрдә, нидер чыр-чыр шоң-шоң таңлардан Тукайлары юкка шулай елый, кайбер ганимәтле милләтләр. 132 яшь, бер гасырдан артык. Улакта 125 иде, 125 яшь, бер гасырдан артык. Моның белән баштан сыйпыйсың, кысан кануннарга сыймыйсың, буыннардан буыннарга күчеп, инкыйразлар, яңарышлар кичеп, бөркет, йолдыз булып күкләр кычып, галәм үзәгендә яшисең. Сеңдергәнгә милләт хакыйкатын, кайгыларын, назын, жан утын, киләчәккә тап булырлык хисен, тыйымнарын, яшен, өметін, синең алда тагын зур гасырлар, яңа аңлау, яңа буыннар. Бәхетемдә, мөхитемдә бүген. Бәхетемә, мөхитемдә бүген Тукай дигән газиз арым бар. Без дә моның белән моңсуландык, сүзең белән көйдек, арындык, хыял белән, тәфсирләр белән җырлый-җырлый алга барылды. Мәңгелек моң, тарих, гасыр, мизгел, синең куәтеңдә, исмеңдә Тукай гөлләребез. Безнең төс һәм сурәт, сөю михнәт синең рухыңда. Беренче шигырь. Хәзер тагын Тукай минем иҗатымда ниндидер бер мәңгелек юлдаш булып барды. Шамил йорты турында беләсезме? Хәзер Тукай музее анда, ул Шамил йортында. Менә шул Шамил йортына багышланган шигырь. 1995 елда язылган. Хыял михраж Тукай. Аппак бина. Иштәдерли аваз, иррият, шагыйрь булган җирдә шигырь үкси. Үлмәҗаннар шаулый, җил өрә. Гамлет атасының шөрәсидәй, телдә рухи йөри бинада. Тынмый җаны, ниләр уйлый халкым бу талчык азгын дөньяда. Шик туганда була кайсы вакыт, сискәндерә кайбер сәбәпләр, әйтерсеңләр безнең җаннар артык, химаячы биек сәнгатьләр. Кире кайткан сыман узган чырлар, бай булымлар, кара пычмаклар, пыяла баш, имсез пәһлеваннар, сыра туе, кытсыз җимахлар. Мәңге хаят дип фәрештәләр җырласа да гимн халкыма, сыйгая телем, тама михнәт, хыр яшәсен иктер талкына, жан кергә шәһәр урамына, 1000 еллыгын бәйләп башына, әпчи карчык казан тартма тартып печән базарына ашыга.
Барым илдә рәхмәтләр кеше. Ат күтәрер арслан егетләр, былтыр кебек даһи дипломатлар, кайтарып та хәзер өметләр. Аяклары тимәс җитез көннәр, яңа гасыр басты галәмне. Нинди затлар буар тәхетләренә, кызгыннармы, әнбияләрме? Ничек бары тарих, рух хаяты, сәүдә, иман, шөгыль, карашлар, ничек анда без тудырган аңнар, театрлар, вакыт, кыяшлар. Бу газета исемләр беләсез инде. Үтәсе һәм үткән юллар шиксез, элеккедән сорыйм Ходайдан. Урылганда, артка чиккәндә дә аерылмагыз диям Тукайдан. Я илаһы, ни дип яз җитүгә, былай кабалана бу йөрәк, бер рух чиртә сыман тәрәзәмә. Тукаймы әллә? Аңа ни кирәк? Тагын бер нокымы? Бу Тукайга ияреп язылган шигырь, Тукайга ияреп. Аңа моның чикләре аңласа да, синең йырткычлык сәбәбең, калбымның үзәге капшый газиз иреклек сәбәбен. Хәлбуки син җәйгән кара япмастыннан яше үлән бәреп чыгар, ирк муллыгына исереп һәммә бәдбәхеттән чыгар. Син агулы карт тигәнәк багып батып үләрсең минем хан юшкынында, бәгыремә кадалып сеңгедә ялгыз гына хуштын гына. Жан фида сию канунына мин мәҗнүн ләйләр кеби сәрхуш дивана тынармын, синең гамсыз итләш гәүдәңә бер заман таму кышыда килеп кунармын. Бу Тукайга ярыйсы бер инде. Хәзер тагын бер бар мәйхана. Бу мин Тукайга багышланган иллюстрациялар карап бер заман аның әсәренә багышланган рәсемнәрне карап, урхланып бер шигырь язган идем. Мәйхана дип атала. Иллюстрациялар, Ысулы кадимче дигән бер шигыренә аның баранда бер ниндидер мәйханада утыра халык, бер ысулы кадимче таянган өстәлгә шулай дип йокыга киткән инде. Тукайның шигырен төнне бүген укыдым әле. Ысулы кадимче турында. Менә шул әйбер мине рухландырган бу шигырьгә мәйхана дип атала. Мәйхананың терәкләре кызыл якут ташым әллә, кашым әллә. Бу сагыда шайрап яткан сәрхуш гашык башым әллә. Аңчылар аваз уйный, алсу кырсак зыр әйләнә. Хушлый белән шәрабисе мәҗнүн итә, тел бәйләнә. Кыйма булмас теләгәнгә, нинди хозур хәп шәраб ичү. Нинди мәҗлес умартада эшләмәсә бүлмә иче. Ахшамнардан таңга кадәр мәйне мактап гөлдердә шу. Битерлеп йөргәне кызыл шәраб әләшүче. Кылт-кылт итеп йота һәм кайгыларын бугазыннан алданганга, тилпенгәнгә бик ялган тансыкмында. Шәраб ара хәмерәчеп үзен шах дип тоямында, хурык кычкандай магърурлана, хәтта шайтан таягыда. Иш белән хуш хи-хи-хи дип ишекчегә яныймында, яшә дип, мең яшә дип, бөтен халык тулыймында. Иркен кулы гып кырсаклар, һаман байлык давылыймында, хыялыйлар, намыксызлар һаман төш күрүләрендә. Иләк йылдыз каплый әнә гүзәл җырлар ишетешен, типтерәләр әнә түрдә, ике мырза, җиде кеше. Бездән генә калган менә иш пушудан шәраб ичү, әнә түрдә, җилле шагыйрь, Җабраилга күз кысучы. Менә шундый бер шигырьдә бар иде. Хәзер бетте бугай. Менә моннан 2006 елны шушы көннәрдә кояш чыккан иде. Ул бик күңелне дәртләндергән иде. Һәм менә шушы шигырь туды. Бу кояш чыкты, Тукай дипме. Нуры белән җиргә урынып, кара җирләр, таш урамнар аша шагыйрь килә язга теренеп. Гүзәл даһи, мәңге тире җитез акбузатлар җигеп ашкынып, беләсемен үлеп чатнаганын уйларыннан татар башының. Жан берегә торган чакта шулай чыр алдында кинәт терелеп, көткән җавап булып Тукай килә, мәгънә булып ирек, эрелек. Тукай шигырьләрендә гүя кыска яшьлек, өзелеп калган гомер хисабына котырып ага торган, күңелләрне сафландырып, нурланып уза торган ниндидер яшерен көч бар. Шуңа күрә дә ул шигырьләр безнең тормышның ишеге төбендә тукталып калмадылар, түренә уздылар. 96-нчы гимназия укучылары, икегез тагын шигырьләрегез белән рәхим итегез.
исемнәрегезне алдан сорап куймагам. Үзегез әйтегез ярамы? Кызыграк үзләренә җайлап куялар. Син Син кем әйтәле? Кем син? Хәзер әйтә. 96-нчы гимназияның 3-нче В сыйныфы укучылары Дрантусова Злата һәм Гатауллина Эльвина. Габдулла Тукай, Фатыйма белән Сандугач. Ни өчен син сайрамыйсың, Сандугач? Шат була күңлем минем син сайрагач. Читлеген әйбәт, янында бар ашын. Ни күңелсез син булай, бектең башын. Ох, минем сайрар җирем урман иде. Анда һәр төрле кызык булган иде. Мин бу җирдә нигә шатлык күрсәтим? Анда 3 баш кошчыгым калды, ятим. Һәм мине анда тагын дустым көтә. Сагына ул, саргая ул, ут йота. Белмисеңме син, читен мәгъбүслек ул, булса да алтын, һаман да читлек ул. Алайса, мин ишек ачтым синга. Бар, азат бул, кыл минга изге дуга. Бар җаным, инде яшел урманга ыш. Тиз ятим кошчыкларын берлән кавыш. Рәхмәт. Бик матур сөйлисез. Укытучыларыгыз да, үзегез дә астагырсы бит. Рәхмәт сезгә. Монда да язмасаң, сихри көч ургыла тукталып буламы? Җиремнең төбенә тоташкан мин эчкән чишмәнең улагы. Каршыгызда Айзат Шәйхел Мәрдәнов. Рәхим итәйдә, Айзат. Безнең Казан шәһәр филармониясе артисты Айзат Шәйхел Мәрдәнов. Музыкант. Хәерле көн, кадерле дуслар. Габдулла Тукаебызның иҗатын хөрмәт итеп, килүчеләр, уртаклашучылар бүгенге бәйрәмне ихлас күңелдән тәбриклим. Бәйрәм булгач, бәйрәм булсын инде, мин татар халык көйләре һәм татар керәшеннәре көйләреннән торган тезмә уйнап җибәрим әле. Рәхәтләнеп бәйрәмне матур итеп үткәрик. Алкышлап җырлап утырырыз, таныштырырбыз, әйме? Киттек.
генә утырдык. Татар әдәбияты исемнәр, утраулардан тора. Менә шушы син аларга әллә ничә тапкыр якынаясың һәм алар һаман да серле булып кала бирә. Тукайда ачылып бетмәгән аерым утрау булып тора. Менә шушы Тукайның һәрбер безнең әдәбияттагы язучы үзенчә күрә, үзенчә мәгънәләрен ача. Бүген бездә кунакта татар язучысыларның берсе Наилә ханым Яхина безнең арада. Ул мин аны телевидениедә тапшырулар эшләүче буларак та белә идем. Ахырсы һәм ул җырчы буларак та сез аны күпләрегез ишеткәне бардыр. Менә хәзер рәхим итеп сезне сезгә бирик әле. Исәнмесез? Хәерле көн. Тукайны сөймәгән татар юктыр. Инде үзен бераз гына сәнгатькә багышлаган, шигърияткә багышлаган кеше һәр вакытта Тукайны маяк итеп куя, аңа таяна дип уйлыйм. Мин шундыйларның берсе. Шагыйрә буларак, әлбәттә, мин дә аңа шигырь багышламый кала алмадым. Менә минем шушы шигырь җыентыгымда 2 шигырем Тукайга багышлаган. Хәзер укып үтәм. Син кем, Тукай? Татар дөньясының җимешеме иртә җитлеккән, күзләреме моңлы мөлдерәмә карап торган тимер читлектән. Күңелеме шәрә яклаучысыз какча күкрәгендә тудырган, өметеме салкын бусагада көтеп торып кышын туңдырган. Син кем, Тукай? Язын туып кинәт, чәчәк сибеп җыймый китүче, ятим үсеп үксез татар халкын телле итеп ташлап китүче. Син кем, Тукай? Татар дөньясының күзлегеме күпне күрүче, шагыйреме әйтәм дип сүзен каләм тешләп таңда үлүче. Тукай кирәк. Тукай кирәк. Туңган йөрәкләргә. Һәр көн арта аның кадере. Шыксыз күңелләрдән нурлырактыр, җылырактыр аның кабре. Тукай кирәк. Кыйбла югалганда, таянырга нигез калмагач, адашканда татар моңын йотып, зарланырга күге калмагач. Тукай кирәк. Уйланганда адәм ни кыйммәте дип дөньяның. Бер көне Тукайның алыштырмас симез язмышларын меңнәрнең. Тукай кирәк дип дәшәбез аңа. Кыткар дип безне бәләдән. Без көчсезме, әллә дөнья усал, әллә Тукай гына бөек безләрдән. Тукай кирәк. Мин әле көйләр дә иҗат итәм, композитор булам. Шуңа шушы җыентыгымда минем берничә җыентыкларым бар, балалар өчен дә җыентыкларым бар. Шундый батырлык җыеп, бик сак кына Абдулла Тукайның "Җир йокысы" дигән сүзенә көй иҗат иттем. Берничә ел элек. Бу шигырьне беләсездер инде, әйме? Балаларга мәктәптә үткәнсездер. Кырга ак кардан юрган ябылган. Җир язга чаклы уйкуга талган. Ул тормас, йоклар, кышлар үтмичә, кыйбладан кышлар кайтып җитмичә. Язның айлары, апрель майлары бик матур сызылып аткан таңнары. Урман шаулавы, кышлар сайравы, күкләр күкрәве, яңгыр аннары. Кыйыну көн сайын кояш нурында, аннан соң тагын төшкән чык төндә. Бу хәлләр җиргә барчасы бергә калган тигенде төштә күрергә. Җир йоклый тыныч, күреп тәмле төш. Уяныр әле, тукта, үтсен кыш, ул тормас йоклар. Кышлар үтмичә, кыйбладан кышлар кайтып җитмичә. Бер генә куплетны җырлап күрсәтәм үземнең көй белән. Кырга кардан юрган ябыл
жер язға шақлы ұйқуға талған отырмас йықлар қышлар өтмейші қибладан қышлар қайтып жетмейші қибладан қышлар қайтып жетмейші. Абдулла Тукай өзі дә бик жырларға яратқан болған. Халық жырларын бик яратқан. Яшьләр жиынында һәр вакытта аны жырлата торган булганнар. Бик яратып жырлаган ул. Бигрәк тә халык жырларын. Бер шундый кызганыч хәл бу тарихта бар инде. Салих Сәйдәшевне барыгыз да беләсез бит инде безнең татар композиторы, профессионал музыка сәнгатенең шишмә башында торган безнең бөек композиторыбыз. Кичкенә вакытында ул җизнәләрендә торганда аның җизнәсе язучы була Салих Сәйдәшевнең. Аларга килеп йөри торган булган Абдулла Тукай. Әле Сәйдәш кичкенә булган. Аның җизнәсе бик сәнгать яраткан. Аның талантын күреп, аңа рояль алып биргән булган Салих Сәйдәшевкә. Абдулла Тукай һәр вакытта Сәйдәшне шушы роялендә уйнарга кушкан булган. Бер инде хәлсезләнгән Тукай бик авыру инде килгән шулай Салих Сәйдәшкә уйнарга әлле көйнеме? Менә онытып тушталан дижеркә. Һәм Сәйдәш уйный башлагач, бу түзми. Аңа кушылып әкрен генә җырлый. Һәм ютәле кузгалып китеп, көчле итеп ютәлләп, каны ургылып каны чыгып, пианиноның нинә клавишларына чәчри. Менә шундый кызганыч хәл. Шул хәлсез көйдә ул чыдамыйча, шулай кушылып жырлаган. Һәм ул бик шаянда булган. Шаян җырларында бик яраткан. Яшьләр белән шаян шигырьләр дә язган булган. Әлбәттә, аның күп кенә шаян шигырьләре бәлки сакланмагандыр да. Менә хәзер менә шундый бер шаян бер-ике җырым бар, халык җыры. Җырлап китермен бәлки. Татар халык җыры, шаян җыр, лимонад. Salkım liman
Әйдә ханым тагын ниндидер җыр бар түгелме сезнең? Тагы бер җырлабыз инде. Юк, килгән җырлабыз инде әйдә. Юк инде. Әйдәгез әйдә. Сорайбыз әйдә. Бар булсын әйдә. Эх, зилем зиляле халык җыры. Радиодан тыңнагыз тапшыруларны. Кемнәр радио тыңлый? Тыңлыйсызмы? Халатланмасынмы дигән тапшыру. Рәхмәт бик зур Наилә ханым. Хәзер мин тагын калган 96-нчы гимназияның тагын берничә укучысын чакырам. Әйдәгез, рәхмәт итегез балалар. Тагын Тукай шигырьләрен тыңлап алыйк әле. Балалар бакчасыннан укмый әле мәктәптән дә 312-нче балалар бакчасыннан. Кем исемең сеңлеп? Илзирә, безгә Тукай шигырен сөйләйди. Абдулла Тукай, бабай бик күп яшь яшәгән, картылызы, ләкин һаман сәламәт ул, матур йөзе, янак манга җырмаган, тешләр сау, яшьләрчә саф, ачык чыга аның сүзе. Җитеп килә инде аның 70 яше, җим-җим итә җитен сакал, көмеш чәче. Бабай мескен бу дөньяда күпне күргән, үлеп беткән иде анам күп яшьтәше. Исәнмесез, мин 96-нчы гимназиядә укыйм, 3-нчы сыйныфның укучысы. Ахмадулла Нәнирә. Ялый тәнием, ялый тынычлап, төнеңне үткәр, әйбәтләп йоклап. Без булган чакта әле бик нәни, төн йокысын һич күрмәдең әни. Багышла безгә бар өметеңне, имезден әни татлы сөтеңне. Куендырдың син, киендердең син, безгә бәгыреңне үзеп бирдең син. Биләүдән чыккач та бигерергә, ирәттең юллар, күрсәттең безгә. Тукайны укып син ачтың телне, без синең белән яраттык илне. Йоклаттың
безне, уяттың безне, әлиф бә белән озаттың безне. Вакыт таптың син әкият сөйләргә, өйрәттең безне хезмәт сөяргә. Ышан, әнием, минем сүземә, тап төшермәбез нурлы йөзенә. Мин Мусина Илюзә, әнкәем кулында кояш. Әнкәем кулында кояш. Кызарып, балкып тора, күзләрне назлап, иркәләп, үзенә тартып тора. Төшмәсен бер үк тәгәрәп, иң олы юлдаш бит ул, басудан кайткан бөртектән коелган кояш бит ул. Әнкәем кулында кояш. Миштән чыгарган нурлап, алтын телемнәр иттереп, өстәлгә куяр турап. Әйткәнемчә, Габдулла Тукайның исемен мәңгеләштерү өчен төрле чаралар уздырыла республикабызда. Һәм аның исемен мәңгеләштерү өчен музейлар ачыла. Безнең бер музей, Габдулла Тукай музее, белгәнегезчә, Шамил йортында урнашкан бит инде. Икенчесе Тукай Кырлай авылында, Яңа Кырлай авылында. Быел без анда булып кайттык. Узган елда без анда барып кайткан идек. Безнең милли мәдәният үзәгендәге музейның бик күп кенә хезмәткәрләре белән безнең бик алар белән хезмәттәшлек итә. Шушы музейда эшли торган Ләйсән ханым, филология фәннәре кандидаты Ләйсән ханым Кариева, ул язучы Наскариның кызы, укучылар белеп калсын әле. Һәм ул сезгә менә шушы Кырлайдагы Тукай музее белән бәйләнешләр турында да, Тукайга карата үзенең фикерләре белән дә уртаклашыр. Сезнең белән бүгенге танышуыбыз бик әйбәт булды. Чөнки киләчәктә нәкъ безнең 7нче Тукай укулары кебек укуларда киләчәктә сез дә катнашырсыз. Чөнки ул иҗат кешеләрен ачып җибәрә, укытучыларның да, укучыларның да. Мин үзем катнашкан секция ул укытучыларның иҗатын чагыштыру өчен, аларны тагын да иҗатка илһамландыру өчен бер юнәлеш бирүче булды. Ул аз өйрәнелгән татар әдипләренә багышланган иде. Аз өйрәнелгән татар әдипләре дигәч, мин төрле мәсьәләләрне алдан ук уйлап куйдым. Һәм ул шулай булып чыкты да. Тукайның замандашларына заманында буржуаз язучылар дигән тамга суктылар. Олар әсирлектә булды. Кайберләре һәлакта булдылар. Кайберләре калсалар да, аларның язган әйберләре басылмады. Олар арасында Тукай турындагы истәлекләр дә күп иде. Тукайның үзендә бит заманында 20нче елларда Сәйфи Казанлы буржуаз язучы дип тамгалаган булган. Ләкин тора бара карашлар үзгәрде. Халык үзе дә җай чыккан сайын бу мәсьәләләрне күтәрә килде. Бик Ватан сугышында катнашкан язучы, драматург Әхмәт Фәйзи Украинада, Белоруссиядә, Россияның бик күп җирләрендә авылларның фашистлар тарафыннан юк ителүен күрә. Алар инде яңадан меңләгән авыллар ул урыннарда кире торгызылмыйлар. Татар авылларыннан да, Татарстаннан бик күп егетләр, кызлар сугышка китә. Аларның да бик күбесе кире кайтмый. Алар кире кайтмаган авыллардагы салам түбәле йортлар әкрен-әкрен бетә. Аларда ялгыз калган карчыклар, хатыннар үлә. Һәм менә шуларның барсында аңлаган Әхмәт Фәйзи Тукай премиясының 1нче лауреаты
50 елна Кырлайга килә. Һәм Кырлайда ул ондагы аңлырак, дөньяны күбрәк аңлаган кешеләр, фронтовиклар, Тукайның замандашлары үлеп бетмәгән була. Алар белән киңәшләшеп, мәктәп төзү турында, Кырлайны мәктәпле итү турында сөйләшә. Менә шушы кешеләр арасында минем әти Әнәс карый да, әни дә булган. Шушы мәсьәләләр күтәрелеп, 53 елны Кырлайда урта мәктәп барлыкка килә. Сталин заманында милли мәктәп кирәклеге күтәрелә һәм моңа беркем дә каршы килә алмый. Шулай итеп, тора бара, музей кирәклеге дә килеп баса һәм 1966 елны Тукайның йортын, ул яшәгән әти-әнисенең йортын яңадан торгыздылар. Шул ук вакытта анда әле җәмәгать тәртибендә генә музей китте, ачылды. 76 елда ул дәүләт музее составына кертелде. Менә шул җирләр белән мин Тукай Кырлай мәктәбендә укыган булгач, алар турында яхшы белә. Без даими аралашып яшибез. Безнең бабайлар Тукай белән уйнап үскәннәр. Әти-әниләр Тукай исемен мәңгеләштерү турында кайгыртканнар. Аларны әйдәп баручы, Тукай иҗатын яхшы өйрәнгән Әхмәт Фәйзи дә булган. Әхмәт Фәйзи дә үпкәсе авырып, ютәлләп үлде. Фронтта салкан тидергән идем диде. Ничек инде Тукай кебек үк авырды дип, безнең авыл халкы аңа бик хайран кала торган иде. Хәзерге вакытта Тукай укулары узгач, бу Тукай укуларын ничектер гомумиләштереп караганда шул нәрсә күзгә чалына. Татарстанның бөтен төбәкләрен, андагы репрессияләнгән, эзәрлекләнгән язучыларына, Мәхмүд Галәү, мәсәлән, Бөек Ватан сугышында һәлак булган Хәбра Рахманнарны һәм сугыштан соңда аз өйрәнелгән кешеләрне күтәреп чыккан хатын-кызлар, алар үзләре дә батыр кешеләр. Һәм менә шушы республиканың төрле төбәгеннән җыелган хатын-кызларга һәм хәзердә Тукай исемен мәңгеләштерү өчен яшь буынга шулар турында сөйләп, алар хакында шигырьләр язган кешеләргә шулай ук бик зур рәхмәт. Менә безнең монда килгән укучылар, балалар, мәктәпкәчә яшьтәге безнең балалар да барысы да Тукайның милләт буларак халыкны берләштерүче икәнлеген һәм яңа тарихның татар халкы шушы Тукайдан башлануын белсәләр, без бик шат булачакбыз. Игътибарыгыз өчен сезгә рәхмәт. Шушы Ләйсән анасына белән бер үк бүлектә безнең Алисә эшләй. Алисә, монда безнең? Монда. Алисә, әйдә рәхим ит. Ул безнең шулай ук шигырьләр яза. Хәерле көннәр, хөрмәтле кунаклар. Мин сезне чын күңелдән Тукай туган көне белән котлыйм. Әлеге җылы кичә ул безнең инде елдан-ел кабатланып килә. Тукайны искә алабыз. Әлбәттә, апрель ае инде ул безнең Тукай ае булып санала. Һәм 21 гасырда да безнең бөек Тукайыбызның аның эше дәвам итә, аның эше, аның хезмәте, аның уй-фикерләре бүгенге көн язучыларында, шагыйрьләрнең иҗатында дәвам итә. Безнең бүгенге көндә Казан
Дәүләт университетында ул инде түгәрәкләр һаман да эшләп килә. Яшь язучылар, яшь шагыйрьләр нәкъ менә шушы Казан дәүләт университеты, хәзер инде ул Казан педагогика институтында берләштереп бергә эшлиләр әлеге. Язучылар түгәрәк дип әйтәбез инде безнең заманда ул 21 гасыр башында Әллүки дип атала иде. Бик символичный дип әйтәм инде, чөнки Тукайның әлеге исемле шигырен сез дә хәтерлисездер. Шушы 2005 елларда әлеге түгәрәккә 60лап кеше йөридек. 60 яшь шагыйрь, яшь язучы бергә очрашып без үзебезнең фикерләребезне уртаклаша идек һәм шигырьләр иҗат итә идек. Һәм 2007 елда безнең Әлүки дигән җыентыгыбыз чыкты һәм шушы җыентыктан мин сезгә укып китәсем килгән иде. Үземнең шушы чорда язган 2 шигыремне арамаган булсагыз бик каты. Беренчесе хыял турында. Хыял дибез. Нәрсә соң ул хыял? Ак болытлар тиргән рәшәме? Әллә хыял сине ерактагы бәхет диңгезенә дәшәме? Хыял дип без йөртик һәрбер көнне. Хыял белән тулсын ал таңнар. Киләчәкне нурлы итеп төзик. Ак бәхеткә илсен хыяллар. Хыял дибез. Хыял бит ул яшәү. Күпләр тели бездә яшәргә. Киртәләрне узып, җырлар сузып, зәңгәр күккә менеп яшнәргә. Яшьләргә әйтәсем дә шул, өлкәннәргә дә шул теләгем әйтәсем килә. Яшнәп яшик, бергәләшеп шу Тукай дулкынында калып, татар телебезне саклап, матур итеп яшнәп яшәргә язсын һәм тагын берсе шулай ук гомер дигән шигырь булсын. Гомер бит ул агым судай, агым суда кем йөзмәс, бата чума сул кулачлап, кем үзелеп яр симәс. Гомер бит ул кайнар ялкын, кем яндыра кидерә. Янмый кими калганнары мәхәббәтсез тилмерә. Гомер бит ул шиксез галәм, юллары күп, мең хәтәр. Туры юлны сайлый белсәң, тормыш сине бүләкләр. Менә шулай. Менә шул рәвешле без инде 2005 елларда, 7 елларда бергә шулай язып бергә иҗат итә идек. Безнең ул вакытта җыйган кешебез Гаплы Тукайның дәвамчысы дип атасак та була инде Ленар Шаил, бу вакытта Казан дәүләт университетының студенты. Бүген көндә инде Казан дәүләт Татарстан китап нәшриятының баш редакторы. Шундай югары дәрәҗәләрдә ирештеләр безнең яшь язучыларыбыз, шагыйрьләребез. Һәм сез дә яшьләр әлеге дулкынга килеп керер өчен нишләргә кирәк дигән сорау бирсәгез, иң беренче шул әлбәттә республика күләм конкурслар бара, алтын каләм. Иделе максарларга әлеге конкурсларга сез үзегезнең иҗат җимешләрегезне җибәрә аласыз һәм шушы биредә өлкән язучыларыбыз инде сезнең эшләрегезгә рецензиялар язып сезгә үзләренең киңәш фатихаларын бирә алачаклар һәм сез үзегезнең иҗат юлыгызны башлап китә аласыз. Тукайыбызның эшен дәвам иткән хәтта. Игътибарыгыз зур рәхмәт. Тукай көне матур итеп бирәбез. Сез түгел. Рәхмәт. Хәзер безнең арада монда кунаклар килде Казан педагогия коллеятеннән һәм менә шунда икенче курста укый торган Алия Хәмитова. Сезнең каршыгызда ул нинди конкурсларда урыннар алган әйтәле үзеңгә, мен бөтенсен дә хәтерләп тормыйм. Рәхим ит әйдә. Нинди конкурслар или укытучың әйтеп күрсәтсен. Гүзәл. Үзегез әйтәсезме әллә? Әйдә. Әйтмичә калырга түгелдер дип уйлыйм. Андый уңышлар. Хәерле көннәр, әле үзем бүтән түгелендә Алия без Казан федераль дәүләт университетында республика буенча 3нче урынга кайтты. Һәм суббота көнне Юнуста, шимбә көнне Юнус мәдәният йортында алып кайтты. Безнең 3нче урын, монда бөтен Россия конкурсы булды. Шигырь укып Кәҗә белән сары хикәясе. Бер заман бер ир белән хатын торган. Тормышлары шактый гына фәкыйрь булган. Асраганнар бер кәҗә берлә бер сарык. Булар булган берсеннән дә берсе арык. Әйтә бер көнне. Кара монда хатын, үзең яхшы беләсең бит печән хакын. Китсен бездән чыгып кәҗә белән сарык. Ашап ята бушка гына алар азык. Хатын күнде, диде,
Ирем, ярар. Бу икәүне комаклыкка булсын карар. Кәҗә белән Сарык хәзер китсен бездән. Аларны соң асрап ятып, ни файда бар? Ни эшли инде мескен Кәҗә белән Сарык? Булмый хуҗа кушканына каршы барып. Икесенә бер зур гына капчык тегеп, китте булар. Орман буйлап сәфәр чыгып. Китте булар. Бара шулай, бара. Күренми дә күзләренә ак һәм кара. Бара булар. Күпме баргач, Алла белә. Юлларында үлгән бүре башын таба. Курка, башны кузгатырга Кәҗә куркак. Күптән инде куркаклыкка Сарык уртак. Баш янында булар икәү утыра куркып. Әйтешәләр бер-берсенә. Син тот, мин тот. Кәҗә әйтә. Сарык абзый, син көчлерәк. Сарык әйтә. Син сакалбай гайрәтлерәк. Бүре башын кулга тотып кузгатырга, юлдашларның берсенең дә җитми йөрәк. Озак торгач шулай Кәҗә белән Сарык, бүре башын тота алмыйча куллар барып, башны икәү тотып ике колагыннан юнәлделәр капчыклары эченә салып. Бара булар. Тукталмастан һаман бара. Күрә булар. Ерак түгел бер ут яна. Утны күргәч иптәшенә әйтә Сарык. Әйдә Кәҗә, куныйк бүген, шунда барып. Ут янына бүреләр дә килә алмаслар. Безнең анда кунганлыкны белә алмаслар. Сарыкның бу киңәшенә Кәҗә күнде. Әйдә иптәш, барсак барыр инде. Кәҗә, Сарык ут янына якын барса, мескеннәрнең күз алдында менә нәрсә? 3-4 бүре утырганнар каршы утка, тыршып пешермәктә алар бутка. Кәҗә, Сарык күргәч ошбу тамашаны калды куркып һәрберсенең ярты җаны. Исәнмесез, дуслар, бүре әфәнделәр, диләр була күрсәтмәстән курку хәле. Куаналар 3-4 бүре моны күргәч, алларына Кәҗә белән Сарык килгәч. Ашыйбыз дип, бу икәвен тотабыз да, менә ничек ит таптык дип быткыбызга. Кайгырмагыз, бездә ит күп, дип әйтә Кәҗә. Ул ит белән һәр кайсыбыз булырбыз тук. Ни карыйсың? Тиз бул әле, тиз бул Сарык. Капчыктагы бүре башын китер табып. Сарык шунда капчыктагы башны ала. Бакча бүре куркуыннан шашып кала. 3-4 бүре хайран калып торган чакта, Кәҗә һаман гайрәт чәчә ачуана. Кәҗә әйтә: Мики. Капчыктагы бүре башы бит 12. Ах, уңмаган, юләр Сарык, надан Сарык. Моннан зуррак бүре башын китер табып. Сарык та тиз аңлап ала бу алдашны. Капчыктан алып килә шул ук башны. 3-4 бүре чынлап инде куркыштылар, бер-беренә күзләренә йөрештеләр. Түгел хәзер бүреләргә ашау кайгы, бурынны тиз-тиз генә ташлау кайгы. Ничек качык, ничек табый качу юлын? Һәрбер бүре шуңар салган бөтен уен. Торып әйтә шул арада өлкән бүре. Картайган һәм күп эшләрне үткән бүре. Туктагыз ди. Мин тиз генә су китерим. Су бик аз. Безнең бутка пешәр кыра. Шулай итеп өлкән бүре суга китә. Кайтмый ләкин, озак кына заман үтә. Кайтмый бүре, эзе дә юк, исе дә юк. Мәҗлес халкы арып көтә. Бүреләрне тагы каты курку басты, чөнки хәзер башлыклары китеп качты. Тагын берсе суга таба китте торып. Туктагыз, мин эзләп кайтым дигән булып. Мәгълүм инде, бу бүре дә кача шулай. Хәйлә белән качарга юл ача шулай. Кайтмый бу да. Әллә ничә сәгать үтә, мәҗлес халкы көтә. 3-4 бүре берсе соңга кача берсе. 3-нчесе, аннан соңга 4-нчесе. Булар качкач, Кәҗә белән безнең Сарык китә инде рәхәтләнеп, ирек алып. Утыралар аяк бөкләп каршы утка. Булар инде дәмләп генә ашый бутка.
ашап туйгач, рәхәт кенә, тыныч кына, кәҗә сарык бу төннәрен шунда куна. Иртә берлән тук торып таң аткач ук, кулларында бүре башы салган капчык, тагын булар урман буйлап сәфәр итте. Нәрсә языйм, хикәям дә шунда бетте. Рәхмәт. Акыл, нинди юмор, нинди сәләт, һәм минем бала чагым искә төште. Мин авылда туганмын. Миңа 1-4 яшьләр булгандыр инде. Бу авыл тормышы мин сезне теге илаһи шигъри мөхиттән хәзер көн күрешкә алып китәм. Авыл тормышы безнең өйгә сыер кергән. Көтү кайтканда сыер кергән. Без апа белән карамаганбыз. Шуннан соң әти безгә без сезне хәзер идән чыгарып җибәрәбез. Чөнки сез сүзне тыңлаучы балалар түгел дип, сез хәзер кәҗә белән сарык булырсыз диде. Өстәргә эскәтер җәйде. Анда 1-2 стакан куйды, ипи кисеп куйды. Әйбәтләп тиреп куйды да безгә таяк тоттырды. Апага бер таякның бер ише апага, икенче ише миңа. Без авыл буйлап чыгып киттек. Сез шуны карагыз әле. Димәк, менә 4 яшьтә чакта инде безнең өйдә Тукай яшәгән. Һәм беренче иллюстрациялар ул да булса Байназар Альминовның менә 46-47 елларда чыккан китабына иллюстрациясе рәсемен әти шулай итеп пәйда иткән. Без киттек авыл буйлап, безнең авылда ничек кенә йорт иде. Барабыз. Хәзер мәйдә урманга килеп керәбез инде. Анда бит ниян ут янында казанны җылытып, ашырга пешереп бүрләр утыра. Biz алар белән ничек сөйләшербез инде. Безнең бит капчыгыбызда бүре башлы юк. Шулай итеп, авылның зиярәтенә килеп җиткәндик, әти шыбыр кына арттан бара. Менә ничек тәрбияләгән Тукайны инде. Тукай мисалында. Шунда Дәвани килеп чыкты. Дәвани безнең урамның икенче ягында торады. Ул озын балак ыштаннар киядер. Кулына мишкәтә атырган нигә. Табагычлар тоткан. Гомәр, син нишисең? Син балаларны шулай рисва итәсең дип, әтине тиргәп, без кире кайтып китәргә мәҗбүр булдык. Менә 4 яшьтән инде Тукайның шигърияте, аның менә бу образлары килеп кергән безнең тормышка. Безнең идәгел авылда яшәгәндә, аннан соң без инде 5 яшьтә чакта кайымнан сөргәменә күчтек. Гөл Тукай сүзләре булды. Битте кешсендә кылычлы булды. Эш менә шундый сүзләр белән әтимнең абыйсы ватан сугышы каһарманы фронтовик, инвалид инде ул дөньядан китте. Җырлый үләрмен мин үлгәндә дип әти сүзләре иде булар. Менә Тукай шулай итеп минемдән индидер миктарда шагыйрь булып һәм ни буларак сәнгать белгеч буларак хөрмәләшүмә тәэсир итте. Мин бүген шушы безнең җыелыш, шушы мәҗлес уңайыннан Тукайның исендә калганнар дигән нигән укыдым, хикәясен укыдым, хикәясен мен автобиографиясын укыдым. Исем китәдер мин һәр вакытта. Ни өчен? Менә Сибгат абый хәким әйткән ягын беренче тапкыр. Нинди рәссамның остаханасына керәсең, шүрәлне чертасың, шүрәлне күрәсең. Театрга барасың, спектакль Тукайга багышланган Батулланың мәсәлән пьесасы, әйме? Тукайның соңгы көннәре дигән. Музыкада булсын Тукай. Архитектурада булсын аңа багышланган бина, һәйкәл, мәсәлән, мәйданда һәйкәл басып тора. Ни өчен Тукай шулай яшисең? Буыннан буынга күчеп менә аның бөтен шигърияте, аның моңы, аның абруе, ничә шулай яши икәнсең? Тукай феномены, аның мәңгелеге, рухи кеше дигән әйбер мине уйландырды бүген. Шуннан соң аңлый башладым. Менә 27 яшенә җиткән кеше, әйме? 23 яшендә уже, 23 яшендә инде Qiraat дигән балалар өчен уку китабы яза. Әле менә безгә ничә яшь? Безнең әле балалар өчен хезмәт язганыбыз юк. 27 яшында мәдрәсә Мөхәммәдия мәдрәсәсе өчен яңа китап яза. Менә сез ул китапның багышланган рәсемнәрне күрә аласыз менә монда. Каян шул кадәр өлгергән?
яши өлгерген шәхес бұл Тукай. Менә аңлый башладым. Чөнки Тукайның бала чагын күз алдыгызга китерегез әле, әйме? Кушлавыч, Ичиле, Сосна, Казан, яңа бистә Газизә һәм Мөхәммәд Гарип әтисе, Абу Мөхәммәд Газиз. Күнче, аның хатыны Чигуче, Мөхәммәд Гарип, калфаклар Чигуче. Пишан базарында карап йөри сәнгать әһелләрен, ремесло һөнәрчелек иттерләрен күреп ни була, хайран кала. Шулай итеп Тукай менә шулай гел мәңгелек Быжрада Уральскига килеп чыга. Аннан соң башта кылыгы кайта. Аннан соң Уральскига килеп чыга, аннан соң Казан. Менә күрәсеңме, Быжра сайын Быжра. Һәр гаиләдә, һәр мөхиттә Тукай ювелир әсәре кебек чарлана. Аның ул бер теге беләзек дип безнең бер йөзек кебек әйме, көннән-көн шулай ниндидер шигъри сифат ала. Менә халык үстергән шуларны. Халык аны шулай менә бик шагыйрь, әдип, педагог да итеп үстергән булып чыга. Тукайның нигә тәэсире импульсларын менә ул бер теге кебек, гейзер кебек. Аннан төрле нурлар чыккан тора. Төрле өлкәләргә тәэсир агылып тора. Музыка булсын, әйттем инде, драматургия булсын, шигърият булсын. Ләкин аның тагын бер бик зур көчле ягы, ул да булса, ул сынны сәнгатебезнең тудыручыларыннан берсе. Әле ул үзенең иҗаты башланган чакларда ук безнең дөньяга да берәр заман берәр рәссам килер инде, татар рәссамы. Һәм менә безнең бу минем шигырьләремә иллюстрацияләр ясар инде дип хыяллана. Һәм чынлап да 10нчы елларда инде беренче рус рәссамнары аңа иллюстрациялар багышлыйлар. Менә мин моннан бер ел элек Тукайның 131 еллыгына үземнең архивымнан гаҗәп бер китап таптым. Аны без кыймадык бит әле, рәсемнәрне бу ел кыя алмадык. Менә карарсыз, әйме? Романов дигән. Изли иләнә интернеттан, китапханәләрдән мин бу рәссамның 10нчы елларда Казан сәнгать мәктәбендә укып, фешн мәктәбен бетергән кеше, фешн. Гаҗәп зур рәссам бит инде, әйме, дөнья күләм зур шәхес. Павел Радимов дигән беренче тәрҗемәче, Тукайның русчага тәрҗемә итүчесе. Шуның әсәрләрен укып илһамланган булырга кирәк. Һәм ул менә немец галиме язаны Михаил Фридрих дигән, Михаил Фридрих. Тукай ди, бүтән шәһәрләрдән аермалы буларак җир багарлар өчен, җир хезмәтен, авыл кешесенең хезмәтен белә һәм аның турында яза дип әйтә. Һәм бу әсәрләрдә дә минем менә исем китте. Кичкенә генә композицияләр, каләм белән генә башкарылганнар. Ул да булса язгы эшләр, яз, кыз авыл табигаты, инешләр, тегермәннәр, авыл мәчетләре, менә шул кадәр искиткеч сәләт эшләнгән миниатюралар. Бу әйберләр хәзер безнең музейда. Менә шулай итеп, әле 10нчы елларда моны әле беркем белмәдер. Менә әле безнең сын сәнгать буенча белем дип әйтәм, аны искусствознание дип әйтәләр инде. Ул әйберләрнең тәгаенләгән итләре юк иде әле. Аннан соң инде беренче рәссамыбыз безнең татар рәссамы Бакый Идрисович Урманчының иҗатына килеп керә. Бакый Идрисович миңа сөйләдерә. Төне буе Тукай үлгәч, Клячкин больницасында, шифаханәсендә biz аңа Ясин чыктык дип әйтәләр. Төне буе җыладык дип әйтәләр. Менә шулай итеп, ул аңа бәлкем теге, ул Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укыган Урманчы. Аның шулай ук әсәрләре тулаем рәвештә дип әйтергә мөмкин. 70% иҗатының Тукайга багышланган. Аның мәрмәр сыны Тукайның, бу шүрәле, аның шүрәлеләре, искиткеч аның шүрәлеләре. Менә шүрәле мәсьәләсе. Шүрәле ул бик зур феномен. Аны без әле бөтен тирәнлеге белән аңлаганыбыз юк. Каян килеп чыккан соң шүрәле? Менә рус рәссамы Илларион Плещинский 21 елны аны Леший. Несе бетимне, шайтан дип әйтимме? Юк.
Peri şeytan, mene iki ayaklı, zor kıyrıklı, mügüzsüz, iki mügüzü var, ne yine iki mügüzü. Şulay da şu kıyafet yazıyor. Hazır Urmançı, bizden 23. yılına yazıyor, birinci illüstrasyonu, Tukay'ın şehirlerine, kiçkinegine kitap, Arap harfle yazılgan o resimler, her bir Bulgaristan'da resimler var. Atışlığında acayip bir zor bir mügüzlü, bir zor kuzlu, bütün yüzünden bunday nurlar balkıp durar. Urmançı silahı, neydi, menaydı redaktördi, müharrirdi, benim de bu şuralının başına de nurlar yasap koydu. Bu uzak bir galamet indi birden de aptıra, kışta aptıra tatırgan bir ayır. Ne işin şöyle etmesen anladı. Benim hazır indi anlı başlagaç bu semada benim isim gitti Urmançı'nın aklına. Demek Urmançı'da bir bez değil mi? Hazır Arslanlık bilen ressam 26 yıl yazı. Kulaklarını bitirüçürü. Kimge aşağıdan şurayla? Kulakka aşağıdan. Oğul payına aşağıdan şunday gelmişsiniz bir ellerde bir. Siyasi yaktan, uyarda oturgan, ikilemlik oturgan bir şahıs. 40. yıllara soğuş vakitinde Maynazar Almenov andı kim kibik etip yasay? Faşist kibik etip yasay. Faşist mı etip yasay? Ferit Yarulin'ni hatırlıyorsunuz mu? Bultur bit urmanını jandıra, şu elini bitirir için. Hazır bu evrini Avrupa'da kuyruğa koşmuyorlar. Çünkü bu ekologiyadan gerekmez evrinde. Hazır indi kelip gidiyoruz Bakı'da şu Urmançı'ya yanmadan. Mene Urmançı, Fayzi Rahman Eminov, Leningrad'dan, Peterburg'dan ressam, anı materyalizm çırı. 60-70. yıllar, kibik etip ağaç bıtağı kibik yasay. Hiç canlı iki kuzlu ağaç bıtağı var. Şu kadar değil, uzun şey тоже şöyle bir samimi. Mene Urmançı'ya gelip gittik hatağın, yok 120. ressam, mene Karazali. 120. ressamның şuralesi var. 120. şurali. Hazinede bulgan çakta, hazinede kurgazgan, bu şunda kuyda bol kurgazgan. 120. şurali, hem en kızığı şu, kayber ressamlar özleri şurali etip yasıyorlar. Mene şurali etip şurali, bir ulmez bir şekil, ulmez bir obraz bulup bara da, hazır yanından Urmançı'ya kaytıp şurali. Mene Urmançı'nın eserleri, Allah'ın 70. yılda başlanırlar, bilgençe kadar yasıyorlar, 90. yıla kadar yasayın. Münettik bir mügiz deyip ettik bit. Mügiz şul iş kala, her vakitte mügiz şul iş kala, lakin nedir o cilbezelik kabul ede, obraz yapraklarına aşı başlayıp, neler kışıtkanlar, bitken gibi kanın gövdesine kışıtkanlar, ulenler, ağaçlar, neler, mene şunda bir neyinde zat, ilahi bir zat, tabiat tuturgan zat. O iman şular mene şul tabiatının kişi, tabiatının güzelliği, tabiatının sırrı gibi itip kabul edilir. Aybir eserlerinde mene Yunan mitolojisinin şekilleri gelip tuğa. Çünkü bırıngı faunlar, bırıngı panlar mene ne işin şularla birbirizle. Adısını hatırlıyorsunuz mu? Adısı yok koya betnine. Neydi? Bir kuzlu Ciklop yapıyor bitene. Sırayımından Ciklop sırı yapıyor kaçtı mağarada. Senin ismin kimdi? Adısın kimdi? Nikto di. Ya nikto di. Bizden bultur kimdi? Bulturdan şuraya sen kim, ismin kim senin de min bultur di. Gördünüz mü? Mene kayan kilayken o obraz hem Urmançı anı indi 23. yılını mene şu anın bilimliginde, gılimliginde indi şulay bir kuzlu itip Ciklop etmesi koygan. Mene bu Ciklop indi 23. yılı katıp kalgan Ciklop birazdan nenin Urman'ın müzikasına, anın kiyine, anın ahamine, anın bunu bizge kerek bo'lgan şifasına avriladi. Mene әлеге bu devam ete, bu tema devam ete. To'qayning mene bu izgi anın eserleri, anın obrazları şulay etib ular yaşay, kitaptan kitapga ko'sha, muzey zallaridan muzey zallarında ko'sha, ham bu bizning yuraklarımizda mangu yaşay. Mene qarag'iz, bunda resimleri var. Urmançı'nın diye mene diyor. Redaktör hep zaman uğurla diye.
Башыш мәлін қараңыздар. Сіз қарай тұрыңыз, мен сөйлей тұрам. Жерде біздің Ақсақалар Шурасынан бір кіші бар екен. Ол сөз сұрай. Иде, бір 2 минут береміз ме? Идегіз, рахметігіз. Исемегіз Рауф Ибрахимов идегіз. Шақыру үшін бекзі рахмет жамағай, ұйыштырушыларға рахметімді. Әлбәтте Тукай дегеч, Тукай турында сөз бар екен, сөз әлбәтте тіл турында бар жамағай. Хатыры тұрғасын 1964 жылына біздің Қазанымызда бір гіне мектепте қалмады қалды. Міне бұл негіне енді Камерия ханым оқыта тұрған бөлінге интернатына қалған еді. Шунан соң 2-3 жыл өткеч тіл мәселесі ол вақытта уже аңы башладық. Бұл нәрсе біле бетесін енді. Мәне менің бик якын достым, иптәшім, аның исеме Хамид Дализи. Ол мене шушы жертвеңі шигырны жазды. Мөмкин болса менен оқып кетерімдер ме? Бұл шигыр атала Сабый зары. И туған тіл, и матур тіл, әпкем әнкемнің тілі, аңны алмағанға ялайым әткем әнкемнің тілі. Бұл Сабый зары енді. Ең ілік әнкем бұл тіліне үйгі көре башлаған. Бұл заманда артық тіл деп аннан әткем ташлаған. И туған тіл, и матур тіл, әпкем бабамның тілі. Имчектен айрылған сыман айрылар сеннен мені. Сөйләшәләр көп вақытта мен білмеген тіллерде, үйретмелер туған тіліне керексіз тілділерді. Ем күзің, йылдызым деп, юк мені келеушілер, айлы кешті әкиетлерде юк енді сөйлеушілер. Үзімнен ілік тілімні ярлы қағыл иқыдам, ялбарам бірден бір сыңа дұға қылам. Мына бұл шигырын жазған еді әткемім Хамид Алиди. Бұл кіші турында көбесі білмей тұрғансыз яры көзі рахмет. Біздің кешелерге келгені бар, бізді де оқығаны бар бұл шигырын. Ол ғұмәрі бойы ішледі заводта, әсесір болып ішледі. Әмма лекен, мына бұл тіл турында мәселе не қойдар біздің қалымымызге үстіп керекен жемаға шоу. Анасың, мына бұл тілге күшкеш тағы бірге сөз еттім енді жемаға тіл мәселесі бүйінкенде бір қата ауыр тұрайынды. Әмма лекен әмісі шайтан, әмісізленмек. Үзім чәгіне мен ойлап алдым да, Қазанда 1.200.000 кіші бар деп етелер жемағат Қазанда енді. Аның yok дегенде 50% татар болса да, бір 600.000 татар деп ойлегенде. Шоның бір 10% татарша сөйлешсе де, бүгінгі кенде 60.000 кіші Қазанда татарша сөйлештірді. Бұл 60.000 кіші сөйлей башлайken жемағат тілебіз өлме деген сөз. Шуңа көре мен, біз бабалар әлі әмінні әзмейміз. Анасың Найла ханым яқынымда алдығызда отырғанында, біз аны Ақсақалар көптен білеміз. Егер бәлкесі де біле тұрғансыз, 1-20 ел ілік Найла ханым жазған еді шонды шегір енді. Чөпчіклар басқан бұтаққа мұскуларын ойнатып. Барды ма шонды? О сіздің көяшықты деген шегір езді. Бұл мені бик нықышап кетті жамағат. Мен өзім шағыр түгіл, мүмкін болса, мұна шоңа өзімнің пекерін әтәменді. Бар екен әлі көресі, Ресей үшін барлықларын, татарға мұскул ойнатқан культуры чөпчікларын. Жібіме татар, чөпчік қатар, бүлет алы бұлғата, мүскілдесен хәтті чөпчік мұскулларын ойната. Қазір біздің шығыш ясаушылар бітті енді. Міне соңғы номер түзіп тұрдыңыз, рахмет. Бүгін алай бегі заққа сызылмады. Жыршыларымыздың шыға тұрсын, алайсан сіз әйте тұрғыз әйте тезгіне тұрғы еме? Балта. Не яспеш балта? Әйдегіз. Бегі зақ түгіл. Политикаға кіріп кетмейміз. Сөз тәлге бөлінген енді. Тоқай тілсіз біріншікте бола алмай, әр уақытта да біз енді тіліне әйтеміз екен, Тоқай неске түсіреміз. Шоңа көреміз Тоқай турында өзім жазған шиғырын жазып өтіме. Мұнда әр бір өзінің шиғырын оқи, мен де оқып қарайым әлдеген ең. Мәғрифетлі Тоқай.
Яз сулышы белән нык бәйләгән татарны бөек шагыйрь Тукай. Апрель шагыйребез туган ае, безнең өчен бик кадерле ай. Язгы су чигенгәч, елга буе яшеллеккә күмелә Тугай. Кыска гомеренең күп өлешен ятимлектә үткәргән Тукай. Бала чактан бөек шагыйребез чынлап ана назы күрмәгән, белем алган, мәгърифәтле булган, гел югарлыкка үрләгән. Туган телебезне гаять зурлап язып калдырган туган телне. Татар телен кыскартачы түрәләргә аз гына да уят түгелме? Татар халкы мәгърифәтле булсын дип күп иҗтиһад кылган Тукай. Татар телен яклый алмаганга безгә рәнҗеп ятадыр бугай. Баршыгызга әйдәгез Татарстан Республикасының атказанган артисты Айдар Габдинов һәм музыкант Айдар Шәһәрбарданов. Бик зур шагыйрьләр килделәр, ләкин Тукайның беркемнең дә күләгәсендә калганы юк әле. Ничектер алар янында ул тагында ачыла төшә, зурая төшә. Тукай бүгенгегә органик кушылды. Без бер баскыч күтәрелгән саен, ул тагында бер баскычка күтәрелә. Зур эшләр яктысында ул да биектә күренә дигән Сибгат ага Хәким. Шуннан да шулай. Бүген Тукайны искә алу кичәсенә килгәнегез өчен Кол чабып торганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Башка кешеләрдә дә килеп шулай катнашырга насыйп итсен. Рәхмәт барыгызга да. Хәзер без бергәләп Тукайны искә алып, Абдулла Тукайның туган тел җырын җырласак бик әйбәт булыр иде. Хәзер монда катнашучыларның барысына да Алла бирсә укучыларга рәхмәт. Аларга дипломнар әзерләп тапшырачакмын. Әйбәт сезгә.